Казан татары. Үз ватанын, мал-мөлкәтен җуеп, рухын саклап калган татары. Мин дә шул татарның бер баласы. Казан арты дигән төбәктән, халкым өчен рухи бишек булып, әдәби тел биргән төбәктән. Шул яклардан уза Себер юлы, Казан суы агатын гына, тезелешкән татар авыллары, Ашык буе Шушма ярына. Шул якларда Арча, Әтнә, Балташ, Кенәр, Мәңгәр, Дөбияз, Кушлавыч. Шул якларда халкым горурлыгы, биек Тукайыбыз туган иш. Мәрҗәннәре биргән мәрҗәнине, Курсаларда туган Курсавый. Һәр авылдан шәхесләре халка, эзләсе дә түгел, әллә ни. Шәхесләре үскән мәдрәсәләрдә, Ташкишүдә, Түнтәр, Кышкарда, гади, әмма мәгърифәтле авылларда, иң караңгы авыр елларда. Сәйдәш нәселләре шул яклардан, Гөбәшиләр шуннан, Садрилар, иске Казан чишмәләренең изге суларында ахры нидер бар. Мәгърифәтлелек бардыр, һәм дә бардыр туган җиргә мәхәббәт. Шулай булмаса, туар идемни Гомәр, Гариф, Сибгат, Мөхәммәд. Игенчеләр, һөнәрчеләр ягы, иҗат тәменен дә беләләр. Йортлар балкый иман нуры белән, чәчкәләрдән селтәр үрәләр. Нәселен кем